Сәлем дуслар, сіз Шақмақшы каналында ойын ойнамауыбызны дәвам итәбез. Бүген әзрәк фәнни видео булачак. Бу юлы каршыма әкрен генә җайлап кына килеп утырган мәсьәлә менә ул. Кыскасы, менә минем гап-гади A4 кагаз бите бар, миндә генә бар ул, сездә юк. Каян алганны сорамасагыз да була. Миңа аны 3кә бөкләп конвертка тыгырга кирәк. Бер конверт һәм төгәл 3кә бүленгән кәкре кулалыкны исәпкә алып, әлбәттә, кагаз кисәге. Авыр түгел кебек, ләкин 2-3 минут интенсив максатка омтылулардан соң бер нәрсә дә килеп чыкмагач, Google әфәндегә ярдәм сорап мөрәҗәгать итәргә туры килде. Google әфәнденең киңәшләре менә шундыйрак. Беренчесе, торба ясап 3кә бөгәргә. Икенчесе, әзер булган шаблон буенча бөгәргә. Өченчесе, башта 2гә, аннан соң өчен яртысының яртысына туры китереп бөгәргә. Дүртенчесе, сызгыч белән диагоналлар ясап маташырга. Бишенчесе, санак һәм сызгыч кулланырга. Һәм дә инде 6нчысы, күрәзәчегә алып барырга, ул сиңа кайт урыннан бөгәргә икәнен әйтергә тиеш. Сезне дә шулай шаяртырга өйрәтә алам. Языгыз. Кыйбат. Сезгә ничектер, ләкин миңа мондый ысуллар ошамый. Димәк, бүтән нәрсә кирәк. Инде төгәлрәк әйтсәң, менә нәрсәгә кирәк инде ул безгә? Без аны үз гомеребездә бер кайда да һәм бер кайчан да кулланмаячакбыз дигән фән кирәк. Әйе. Нәкъ шундый фән. Бүтән бер нинди дә түгел. Башлыйк. Димәк, безнең A4 кагаз битебез бар. Безгә аны озын буе буенча 3 тигез өлешкә бүләргә кирәк. 2 тигез өлешкә бүлү проблема түгел, ә менә 2дән күбрәк булса, монда инде күзгә карап кына бөгүе авыр. Сызгычны әлегә кулланмый торабыз, чөнки мин аны таба алмадым. Баш мөхәндис кая куйганын әйтми. Шулай булгач, минемчә бер генә әйбер кала. Кагаз бите ул геометрик объект, шуңа ул геометрик кануннарга буйсынырга тиеш. Баш мөхәндис белән озак әңгәмә алып барганнан соң бер кызыклы нәтиҗәгә килдек. Әйдәгез тиз генә шагыштырмача шул нәтиҗәләрне карабызык. Моның өчен безгә 8нче сыйныф геометрия программасын искә төшерергә кирәк булачак. Инде төгәлрәк әйтсәң, охшаш булган өчпочмакларны. Охшаш өчпочмаклар нәрсә ул? Өчпочмак булулары аңлашыла, ләкин аларның бер-берсенә карата мөнәсәбәтләре кызыклы. Анда өчпочмакларның тиңдәш почмаклары бер-берсенә тигез. Инде аларның тиңдәш якларын бер-берсенә бүлсәң, алар нинди дә булса коэффициентка тигез булачак. Димәк, A1b бүленгән AB-га тигез BC1 бүленгән BC-га, ягъни A1b AB ягының 3тән 1-ен тәшкил итә икән, BC1 дә шулай ук BC ягының 3тән 1-ен тәшкил итәчәк. Һәм киресенчә, BC1 BC ягының 3тән 1-е икән, A1b да AB ягының 3тән 1 булачак. Һәм иң кызыклысы һәм безгә иң кирәклесе, BC-ның озынлыгы монда әһәмияткә ия түгел. Без аны теләгән хәтле озынайта алабыз. Барыбер BC1 аның 3тән 1-ен тәшкил итәчәк. Инде теләгән хәтле озынайта алуыбыз BC ягын безгә мәгълүм булган кисемтәләрдән төзергә мөмкинлек бирә. Хәзер инде реаль дөньяга кайтып, бу мәгълүматны тиешенчә кулланырга гына кирәк. Менә безнең битебез, монда без яңа гына карап үткән туры почмаклы 3 почмак ясый алабыз. Әйткәнемчә, BC-ны, BC ул гипотенуза, без үзебез сайлаган кисемтәләрдән төзи алабыз. Иң мөһиме ул битнең буеннан озынрак, ләкин аның диагоналыннан кыскарак булырга тиеш. Моның өчен безгә тагын бер кагаз бите кирәк булачак. Аны диагонали буенча 2гә бөклибез. Монда инде проблемаларыгыз булыр дип уйламыйм, ләкин минем очракта түгел. Бөккәннән соң мин бер тамга ясыйм. Ул да булса битнең озын буе. Безгә кисемтәне анардан озынрак итәргә кирәк, чөнки гипотенуза катеттан озынрак. Диагонали инде билгеле, ансын гомумән узып китеп булмый. Булды, безгә битне 3кә бүләргә кирәк иде. Димәк, 3 кыска кисемтәдән торган бер зур кисемтә ясыйбыз. Баш катырып тормыйм, алам да менә шулай иттереп тамгалап чыгам. Хәзер инде ясалма сызгычыбызны бүленә торган биткә куябыз. Баш өчен битнең өске ягына, ә соңгы тамганы исә аскысына туры китерәбез. Калган 2 тамганы төртәбез. Кулның кай турымнан үскәнен белгәнгә күрә, шул гамәлне икенче яктан да кабатлыйм. Әзер.
Хәзер тәтиген әйттереп сызарга кирәк. Дөресен әйткәндә сызмасаң да була. Шул 2 тамгага туры китереп кенә бүге алсаң. Шулай да мин сызам. Булды. Туры юл күрсәтүче сызыкларыбыз бар. Тот һәм бүл. Мондый ысул белән теләсән инде туры почмаклы нәрсәне теләгән чаклы тигез кисәкләргә бүләргә була. 5-кә, 10-га, 100-гә, хәтта 1000-гә. Барысы да кулыңның турылыгыңнан тора. Такта булсынмы ул, калаймы, әллә инде кирпечме, аермасы юк. Аларны турбай торып бүгеп сытуы аз гына катлаулы нәрсә, бу ысул универсаль килеп чыкты. Сүз уңаеннан әйткәндә, мин үземнең сызым сыза торган сызгычымны таптым. Менә ул. A4-нең бер ягы 297 мм, минем миллиметр санап утырасым килми. Шуңа мин шундук 30 см алам да 10 см сайын тамга куеп чыгам. Булдымы? Әлбәттә. Мантыйк бармы? Мантыйк бар. Инде бигрәк тә озын әйберләр өчен төрле торган сызгыч кулланып була. Шундый озын гына кыска видео булды бу. Ошаса лайк куйгыз, каналга язылырга онытмагыз һәм барыгызга да уңышлы көннәр.